Жырларыбызның devam etебез. Ризван Хакимов, Марат Кабиров, Мин сагынам синең яшьлегеңне. Мин сагынам синең яшьлегеңне. Буйсанаңны карашларыңны, күз нурлары бергә үргәндә, алсуланып киткән чагыңны. Ул чаклар үтмәс сыман иде, үтте инде, үтте бездән дә. Берәр көнне кунак булып кына, бер файдасы иде шул мәлгә. Ул чаклар үтмәс сыман иде, үтте инде, үтте бездән дә. Берәр көнне кунак булып кына, бер файдасы иде шул мәлгә. Сагынам синең яшьлегеңне, гомер юлын балты бусатта. Күңел да саф, сөю да саф иде, һәм бездә яшь идек ул чакта. Ул чаклар үтмәс сыман иде, үтте инде, үтте бездән дә. Берәр көнне кунак булып кына, бер файдасы иде шул мәлгә. Мин сагынам синең яшьлегеңне, яратсам да сине бүгендә. Сагынмаслык түгел идең шул син, сагынасыңдыр инде үзеңдә. Ул чаклар үтмәс сыман иде, үтте инде, үтте бездән дә. Берәр көнне кунак булып кына, бер файдасы иде шул мәлгә. Ул чаклар үтмәс сыман иде, үтте инде, үтте бездән дә. Берәр көнне кунак булып кына, бер файдасы иде шул мәлгә. Берәр көнне кунак булып кына, бер файдасы иде